Бу хыял инде безнең күптәннән бары ичиннән дә без гел хәзер эстрада белән мавыгып киттек. Безнең ул яклап бар да яхшы. Никадәрдер концертларда да чыгыш ясаган булды берәр тапкыр, тулысынча концерт куйган булмады әле. Бу безнең инде беренче тапкыр тулысынча минем сольный концерт симфонический оркестрга кушылып. Бу оркестрның җитәкчесе Анна Семеновна Гөлшәмбарова белән бергә лифттә мендек. Һәм шул вакытта шундый форсаттан файдаланып, мен әйтәм, сезнең белән беренди җырны яздырырга буламы дип кенә сораган идем. Ул көткән идем башка төрле җавап. Безнең вакыт юк, безнең бик төгәл серьезный мероприятиеләр дип, ул әйтте, с удовольствием. Һәм инде мин шатлана моңа ризалаштым. Һәм инде бу безнең җырны яздыру мәсьәләсе ул инде концертка әверелде. Без инде уйладык, симфонический оркестр белән концерт куярга. Алар безне поддержали ул яклап. Шуңа күрә аларга чын күңелдән рәхмәтләремне генә җиткерәсем килә. Әлеге вакытта мин инде бик дулкынланам, чөнки күптәннән оркестр белән җырлаган юк, һәм инде бу башка төрле да 100% әзер булырга кирәк. Һәм шуңа күрә инде бүген алай берсе иң яхшы концертларыбызның берсе булыр дип уйлыйм. Нәрсә көтәсез бу концерттан? Хороших положительных эмоций, прекрасного настроения, хорошего концерта замечательного. А вы до этого посещали уже концерты, Ришат? Мы очень часто, мы большие поклонники. Bir концертында калдырмады. Бүгін шатлыклы мотор тавышын ишетү өчен біз бик бәхетле булабыз. Вы откуда приехали на концерт? Я казанская, пришла на концерт Ришата Тухватуллина, очень люблю, уважаю. Каждый год стараюсь посещать его концерты, точнее, уже даже каждый год прихожу на его концерт, это моя любимая традиция. Каждый год узнаю новые песни, и это, конечно же, прекрасно. Спасибо большое за прекрасные песни, они помогают мне дальше идти вперед и надеяться на лучшее будущее. Кем белән килдегез? Улым, киленем, менә Муса кодагыем Этне районыннан килде. Концертка талап. Концертны бик ул сорады инде аны. Авылда Ришат Тухватуллинны бик яратам дип, барып кайтыйк әле дип, минем айларыбыз, киленнәребез ни алганда, билет алганда килдек. Алар кимәтме? Безгә әйтмәделәр, 8 март белән бәйрәм итеп алдылар безгә. Минем уйлавымча, безнең концертыбыз үзенчәлекле белән шуның белән, чөнки без опера күрсәтмибез, без классик тавыш күрсәтмибез, без үзебезнең максималь рәвештә үзебезнең тембрыбызны, үзебезнең моңыбызны, үзебезнең русча әйткәндә естественный тавышны күрсәтергә тырышабыз. Ул классика гына түгел, ул эстрада да. Шул ук вакытта залда минем уйлавымча яшьләр дә булыр дип уйлыйм, чөнки алар да шушы җырга, шушы сәнгатькә гашыйк булып кайтып китәргә тиешләр. Без опера белән куркытасыбыз килми, чөнки опера иң югары сәнгать дибез, ансы чыннан да шулай, но ансында бик осторожно гына, әкрен генә кертергә һәм халыкны өйрәнгәч кенә, колаклар ияләш кенә күрсәтә башларга кирәктер дип уйлыйм. Башта шундый уйлар йөрде. Симфонический, классический концертларга халык бик йөрми диләр. Әле безнең белән бәйле, әле кызыксыну күп уятты. Бер билет та юк. Бик күп
көннәр алдан инде безнең концертыбызга билетлар юк. Менә бу зур күрсәткеч. Менә шушы җаваплылыкны акласак иде бүген. Без аны аклыйбыз, Алла бирсә. Моңа шигем юк. Киләчәктә дә шушы проектыбызны Россия күләмендә, бөтен зур шәһәрләрдә үземнең эстрадный концертлардан тыш, шушы классик концертларында йөреп чыгарга дип уйлыйм. Әлбәттә, дулкынлана менә билетлар сатылмаган булса, әлбәттә бу концертның бернинди мәгънәсе дә булмас иде. Һәм шулай ук әйтәсем килә, бүгенге концертка бөтен Россиядән килгән кешеләр, Себер якларыннан килүчеләр бар, Ижау, Самара, Мәскәү, менә миңа күп кешеләр язды, Санкт-Петербургтан килеп шушы концертны гына карарга, чөнки ул бер генә тапкыр быелны. Киләчәктә кем белә, Алла бирсә, безнең хыялларыбыз бар, барысы да Аллаһ Тәгалә кулында. Ничә тапкыр костюм алыштырасыз бүген? 2 генә. Берәү генә булырга тиеш. Шулай да безнең дизайнер кызларыбыз, безнең ательебыз, РТ дизайн бренд, ул бик нык тырыштылар, һәм инде 2 костюм булсын, икесе дә теккәч инде икесен дә күрсәтергә булдык, шуңа күрә. Безнең халык ярата костюм алмаштырганны, шуңа күрә әлегә мөмкинчелек бар, шуңа күрә халыкка безнең концерттан тыш, җырдан тыш, безнең образларыбызда ошар дип ышанабыз. Сез концертка каян килдегез? Чирмешән районыннан. Ришат Тухватуллин яратасыз да? Әйе, тыңлыйбыз. Илһам Шакиров җырларын тыңларга килдек махсус. Обычный эстрадный концертларына йөргәнегез бармы? Әйе, берничә мәртәбә аның моңа искитмәле. Бик ошый. Үзебезнең телебезне онытмыйк.